Эфирда Татарстанның күнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Бердәм һәм төп дәүләт имтиханнарының кызган чоры быел Әлмәттә 3000-нан артык укучы имтихан тапшыра. Җилдән җитез куалар кагыйдәләрне үтәмиләр, һәлакәткә очраулар да мөмкин. Самокатлар ни дәрәҗәдә куркыныч. Үзе дә кулланган башкаларны да тәэмин иткән Әлмәт шәһәр судында наркотиклар саклау һәм тарату турындагы эш каралды. Гаепле дип тапкан чиракта иратка нәрсә яный. Мәктәпләрдә дәүләт имтиханнарының кызган мәлем. Әлмәттә быел 2378 9-нчы һәм 788 11-нчы сыйныф укучысы имтихан тапшыра. Әлеге чорда балаларның иминлеген тәэмин итү турында башкарма комитетта терроризмга каршы комиссия утырышында фикер алыштылар. Имтиханнар үткәрү пункты куркынычсызлык таләпләренә җавап бирергә тиеш. Безопасность детей – это наша основная задача, и мы, конечно, должны быть бдительными по организации. Чит кешеләрнең имтихан уздыру пунктына үтеп керү мөмкинлеген булдырмау иминлекне тәэмин итүнең төп шарты. Моны көч структуралар хезмәткәрләре һәм пункт өчен җаваплылар күзәтә. Укучылар кабинетларда үз урыннарын алганнан соң уку йортының ишекләре бикләнеп куела. Ә менә металл рамка шәһәр укучы үтәргә тиеш. Смартфоннар имтиханнарда тыела, электрон сакчы исә күпчелек очракта кургаш, алюминий һәм бакырга тавыш бирә. Программага нәкъ менә әлеге 3 металлның кертелүе очраклы түгел. Алар җинаятьче алып керергә мөмкин булган корал составына керә. Әгәр магнит детектор яки башка чыганаклар пунктка террорчы үтеп керүен хәбәр итсә, остазлар һәм җаваплылар җитәкчелегендә имтихан тапшыручылар максималь куркынычсыз урын билгеләп качарга тиеш. Чыгарылыш сыйныф укучыларының куркынычсызлыгын видео күзәтү камераларда тәэмин итә. Алар имтихан тапшыру өчен әзерләнгән һәр аудиторияга урнаштырылган бердәм яңаклау аттестациясының төп чоры 20 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Авыл хуҗалыгында бер эш икенчесен алыштыра. Авыл хезмәтчәннәре хәзер терлек азыгы әзерләү белән мәшгуль. Зәй районы басу кырларында да эш кайный. Бүгенге көндә районда 1500 гектардан артык күпьеллык үлән чабылган. Адилә Борханова дәвам итә. Район басу кырларында терлек азыгы әзерләү тулы көченә бара. Барысы 3 отряд оешып, 5 комбайн җәлеп ителгән. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә 1500 гектардан артык күпьеллык үлән чабылган. 3400 тонна сенаж, 205 тонна печән әзерләнгән. Восток агрофирмасы механизаторы Александр Уразайкин 6-нчы елын шушы өлкәдә хезмәт куя. Туганнан бирле техникалар белән инде кызыксынып, шул ниләр белән 6-7 ел шу корманы бүндә генә эшлим. Төрле чәчүләр, корм әзерләүләр, бөтенесе бергә эшләп ятабыз. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Урылган яшел массаны ташуда КАМАЗ машиналары бер-берсен алыштырып тора. Машина йөртүчеләр дә үз эшен яратып башкара. Араларында күп еллар эшләүче тәҗрибәле шоферлары да бар. Менә быел кормозаготовкаларда эшлибез, андан соң инде уборочныйга керәбез. Кыш көне фирмаларда эшлибез. Безнең эш сезоны шулай инде. Авыл хезмәтчәннәрен көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итеп торалар. Көннәр матур торганда, тамак тук булганда эшләргә була ди егетләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Сабантуй бәйрәме алдыннан Баулы районында ел сайын басуларны әйләнеп чыгу гадәткә кергән. Аның төп максаты язгы кыр эшләре нәтиҗәләре буенча иң яхшы хуҗалыкларны билгеләү. Баулы районы башлыгы Ильяс Хузаиров, авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы Альберт Талипов, хуҗалык җитәкчеләре, агрономнар көн дәвамында район хуҗалыклары кырларын әйләнеп чыкты. Комиссия Кызылъяр, Бәкер, Берлек, Николашкина, Миңнуллин, Хаҗиев, Исламгалиев һәм башка ире хуҗалыкларның чәчүлекләрен карады. Бүтән райондагы авыл хуҗалыгы җитәкчеләре белән район башлыгы Ильяс Магилович җитәкчелегендә район буйлап бүтән чәчүлек җирләрен карап йөрибез. Россельхозцентр җитәкчесе дә безнең белән, агрономнар да барсы белән бергә җыйнау карап, комиссионны дип әйтәсе килә инде урыннар билгеләячәкбез. Хуҗалык җитәкчеләре үз чәчүлекләрен күрсәтте, яңалыклары белән уртаклашты, проблемаларын җиткерде. Быел һава торышы авыл хезмәтчәннәрен сынады. Башта салкыннар, хәзер корылык белән. Барысы 2 айга 7 мм яңгыр яуды. Шуңа күрә пикта җитмәйдем. Безнең чәчүлекләр зур инде. Монда 5180 гектар безнең, моннан тыш безнең Северный районында да бар 2000 гектарлап. Шуңа күрә
Biz zor çağımlar çağırıp seçtik. Келешекте пока үміт зор түгел дип әйтәсем килә. Белгечләр кырларда үсемлек тамырларын җинтекләп тикшерде. Яңгыр яуган очракта мул уңышка өмет бар. Миңнуллин хуҗалыгы җитәкчесе Геннадий Миңнуллин Райграс кебек культура үстерү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Биредә аны 6-нчы ел чәчәләр. Райграс чем привлекателен для людей, кто занимается молоком, там до 12% сахара в Райграсе. Ислам Халифлар хуҗалыгында быел 7000 гектардан артык мәйданда чәчү эшләре башкарылган. Җитәрлек күләмдә сыек ашлама кертү үсемлекләргә файдага булган. Узган ел хуҗалыкка автопилот гамәлгә кертелгән. 2нче ел инде басуларның берилешен шушы технология ярдәмендә чәчәләр. Нәтиҗәдә кырлар тиз эшкәртелә, уңышлылык арта. Кымбагыш безнең быел 1800 гектар. 1800 гектар. Бездә 1350 гектар рапс. Бездә 250 гектар лен. Тормыш шундай таләп итә, таләпләр куйды инде безгә вот нинди культура бүгенге көндә сатыла. Яхшырак без шуларны тырыштык инде чәчәргә. Бодайны киметтек, арпаны киметтек, шул культураларга хәзер игътибар күрә бирәбез. Комиссия барлык хуҗалыкларның кырларын җинтекләп карап чыкты. Аның нәтиҗәләре буенча 3 номинациядә җиңүчеләр билгеләнәчәк. Сабантуй бәйрәменә әзерлек Баулыда тулы көченә барам. Шушы көннәрдә шәһәрдә җырлап, биеп бүләкләр җыйдылар. Милли киемнәрдән мәдәният хезмәткәрләре тальяннар уйнатып, шәһәр урамнары буйлап баулыларны бәйрәмгә чакырды. Бүләк җыю йоласы борынгыдан калган һәм бәйрәмгә берничә көн кала алдан үткәрелә. Халык сөлге яулык җыючыларны һәр вакыт шатланып көтеп торган, бүләген алдан әзерләп куйган. Юбилей урамында яшәүчеләр дә кунакларны ачык йөз белән каршы алды. Сабантуй уеннарының җиңүчеләренә сөлге яулык һәм башка бүләкләрен бирде. Милли бизәкләр белән чигелгән сөлге электән сабантуена бирелә торган бүләкләрнең иң кадерлесе булып саналган. Бүләкләр колга башына эленгән. Сирин һәм Әлфия Хафизовлар яулык җыючыларны зурлап, баян белән һәм өстәл төзеп каршы алды. Бүләк әзерләүдән тыш алар үзләре дә милли киемнәр кигәннәр һәм бик теләп тамашага кушылдылар. Мен өзім Кызылердан, әйбет. Безнең шулай итеп урам буенча сабантуйларда, әдәрәк гармонда да уйнагачтан шулай итеп мине катнаштыралар, ниләр бүләкләр җыйып бирдек. Сабантуй бик күңелле. Кызылер авылыннан. Авыл зур. Шуннан ала бер генә көн йөрмәйдек, 1-2 көн йөрдек шулай итеп. Меш әзерләп, биеп, җырлап, күңеллеген әйттереп үткәрәләр инде. Сабантуйларын бик яхшы күңелле булсын дип өмет итәбез инде. Ил көннәребез тынычлансын инде. Ходаем шул безнең теләк барса да әйбәт булсын. Күңелле булсын. Күршеләр дә үз бүләкләрен чыгардылар. Якынлашып килүче Сабантуй бәйрәменә сөенделәр. Хафизовлар ишек алдында шын бәйрәм гөрләде. Мин менә үзем монда йөри башлаганыма 6-7 ел. Мондый бәйрәмгә бу безнең милли бәйрәмебез, халкыбызның язгы эшләре биткәннән соң, төгәлләнгән соң оештырыла торган бәйрәмебез. Моны инде барыбыз да яратабыз. Яулык җыю йоласы шәһәребездә менә инде 30 ел дәвамында район мәдәният йортында эшләп килүче автоклуб Умырзая фольклор ансамбле җитәкчесе Фәнүзә Айдагулова җитәкчелегендә оештырылып килә. Бәйрәм кәефен тудырырга баянчылар да ярдәм итә. Без инде яулык җыйганда шул күбрәк үзебезнең халкыбыз көйләренә язылган җырларны үзебездә җырлап, халыкта кайбер кешеләр дә шунда кушылып безгә җырлап җибәргә дәртләнеп китәләр. Бүтән җыелган бүләкләр дә Сабантуй батырларын бүләкләргә тапшырылачак. Сөембикә Климина, Айгөл Идиатуллина, Булат Минхажев. Соңгы айда Әлмәттә автоинспекторлар электр самокатлары катнашында 2 бәхетсезлек очрагы теркәгән, барлыгы 3 яшүсмер зыян күргән. Автоинспекторлар юлда үз-үзеңне тотуның элеккеге кагыйдәләрен һәм 23нче елның мартыннан гамәлгә кергән яңаларын искә төшерәм. Хәзер шәхси мобиль чаралары кулланучылар юл хәрәкәтенең тулы хокуклы катнашучылары санала. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәмәгән өчен аларга аерым штраф системасы каралган. Правильную дорогу сейчас перешел. Ты всегда так делаешь? Да. Молодец. А кто тебя так научил? Нас научил учитель. Әмма кай вакыт куркынычсызлык кагыйдәләре хәтердән җуела һәм бәхетсезлек очраклары саны арта. Район автоинспекторлары июнь башында электр самокатлары йөртүчеләр катнашында 2 ел транспорт һәлакәте теркәгән.
Кагыйда буенча самокат хуҗалары җәяүләргә юл бирергә юл аша тиешле урыннарда гына һәм җәяүләп чыгарга тиеш. Самокатлар хәзер җәмәгать транспортында алыштырган прокатка бирелеше электр самокатларын гына исәпләсәк тә, шәһәрдә аларның саны 200-дан артып китә. Узган ел велосипед һәм самокат сезоны дәвамында Әлмәттә алар катнашында 5 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 88 төргәк һәм барысы да шәхси куллану өчен Әлмәт шәһәр судында наркотиклар саклау һәм тарату турындагы эш каралды. Гаепле дип тапкан очракта иратка 15 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Утырышта безнең иҗат төркемендә булып кайтты. 0,98, 0,99, 0,97, 0,98, 0,98, 0,97. Наркоконтроль вәкилләре тинту вакытында гаепләнүчедә гомуми авырлыгы 87 грамм ташкил иткән 88 төргәк табып ала. Эти 88 пакетиков для чего предназначались? Для собственного, прежде всего, употребления. Аргументирую я это тем, что у нас же по законодательству более 1 грамма нельзя с собой, если с собой даже брать. Үзе белән йөртергә уңайлы булсын өчен гаепләнүче аларны төргәкләргә салуын аңлатам. Вакыйга 21 елның 1 гыйнварында башланам һәм 22 елның 29 июненә кадәр дәвам итәм. Тикшерү фаразы буенча сайтларның берсендә ират киндер орлыгы һәм ашлама сатып алам. Яз җиткәч аларны утырта, әмма гаепләнүче үсемлекне үзе утыртмавын, берничә әзер куакны алуын белдерә. 17 осенью. 17? Да. Там у меня гораздо больше было вашей чести. То есть вы хотите сказать, что вы наркотические средства до 21 года приобрели? Гаепләү фаразы буенча гаепләнүче наркотикны үзенең танышларына сата. Аның гамәлләре Җинаять кодексының 228.1 маддәсенең 3-нче өлеше Б пунктына карый. Иратны зур күләмдә наркотиклар сатуда гаеплиләр һәм гамәлдәге закон буенча аңа 15 ел төрмә яный. Ул үзенең гаепле булуын таныды, соңгы карар чыгару өчен суд таләп салды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булышам. Исән сау булыгыз.